Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Балалар өчен гриппка каршы вакциналар кайтты. Прививканы кайда ясатып була? 9000-гә якын нәни шәһәрдәшләребез 1-нче сыйныфка керде. Мәктәптә хәбәрчебез булып кайтты. Татарстанда яшәүче 27 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның 2 яңа очрагы теркәлгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 1 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6536 очрагы теркәлде. Аларның 5356-сы терелгән, 59-ы узган тәүлектә. Татарстан шифаханәләренә балалар өчен вакцина кайтарылды. Бу хакта Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгының иммунопрофилактика буенча баш белгече Дмитрий Лопушов сөйләде. Изегезгә төшерәбез, узган атнадан олы яшьтәгеләр өчен гриппка каршы вакцина кайтты. Савигрипп һәм Флю-М вакциналары. Барлык вакциналарда безнең якныкы, аларда гриппның актуаль штаммылары бар. Вакцинация сату бушлай. 1 сентябрь белем бәйрәме Илдар Мананов исемендәге 82-нче кадетлар мәктәбе һәм Мулла Нур Вахитов исемендәге 2-нче гимназия капиталь ремонттан соң үз ишекләрен янәдән ачты. Укучыларны һәм укытучыларны котларга Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә килде. Биналарның үзгәрешләрен безнең төшерү төркеме күреп кайтты. Хәерле көн, кадерле укучылар, хөрмәтле укытучылар, ата-аналар, килгән кунаклар. 1 сентябрьне балалар да, ата-аналар да, укытучылар да бик көтеп алдылар. 82-нче кадет мәктәбендә 2 ләтә бәйрәм. Уку йорты капиталь ремонттан соң ачылды. Балаларны котларга дип Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә килде. Ул бу мәктәптә балаларга патриотик тәрбия бирүгә дә зур игътибар бирүләрен билгеләде. 75 наших детишек вот в этом лицее идут первый раз, переступают порог лицея. Я от души поздравляю от себя лично, от нашего депутатского корпуса с началом учебного года. С Днем знаний во всей Российской Федерации. И мы уверены, что наши школы, педагогические коллективы всей республики будут давать, как и прежде, добротные знания, хорошее воспитание, чтобы все мы были уверены в светлом будущем нашей страны. Шулай капиталь ремонттан соң Мулла Нур Вахитов исемендәге 2-нче гимназиядә укучылары өчен үз ишекләрен ачты. Быел Чаллыда 8500 бала 1-нче сыйныфка адым ясады. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Укулары башлангач, ЮХИДИ инспекторлары бәлек булмаганнар эше буенча белгечләр белән берлектә белем бирү учреждениеләре янында көйләнми торган җәяүлеләр кичүендә хезмәт итәләр. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Здравствуйте. Поздравляю с наступающим новым учебным годом. Небольшой презент. Самир Билаловка 7 яшь, бүген ул әти-әнисе белән 41-нче мәктәпнең 1-нче сыйныфына бара. Әнисе борчыла, чөнки бала мәктәпкә барып җитү өчен көйләнми торган 2 җәяүлеләр кичү юлын узарга кирәк. Живем недалеко, только вот дорога беспокоит, конечно. Всегда переживаем. ЮХИДИ хезмәткәрләре яшь җәяүлеләргә бүләкләр тапшырды һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү турында искә төшерделәр. Игътибар балалар операциясе кысаларында автоинспекторлар белем бирү учреждениеларны, кирү юлларының, юл билгеләренең, тамгаларның, светофор объектларының һәм коймаларның эксплуатацион торышын тикшерәчәк. Госавтоинспекция города Набережной Челны напоминает водителям, что начинается новый учебный год, и водителям необходимо быть предельно внимательными при движении в жилых зонах, а также вблизи образовательных учреждений, так как перед автомобилем в любую минуту может оказаться ребенок. При подъезде к нерегулируемым пешеходным переходам заблаговременно снижать скорость и быть готовым уступить дорогу пешеходам. Әлеге чара 6 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңартылган музыка һәм спорт заллары, бассейн, ачык төстәге җиһазлар, төрле яшьтәге балалар өчен уенчыклар. Булар барысы да 28-нче комплекста урнашкан Шишмәкәй балалар бакчасында. Ремонттан соң ачылу тантанасында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Мондый масштаблы реконструкция мәктәпкәчә балалар бакчасында 44 ел эчендә 1-нче тапкыр. Аны реконструкцияләүгә республика программасы буенча 60 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелде. 4328 квадратных метров, начиная с крыши, заканчивая подвалом, было все обновлено, плюс прилегающая территория. Это музыкальный зал, это спортивный зал, это групповые помещения, центральный холл, бассейн,
и медицинский блок, прачечная, пищеблок, то есть все помещения, которые нужны для функционирования детского сада. Үзгәрешләрне ата-аналар да бәяләде. Олар арасында Шишмәкәй балалар бакчасын тәмамлаучылар да бар. Садик кардинально изменился и снаружи, и внутри. Когда мы документы сдавали, все вот это я как бы обозрела. И я очень рада, что мой ребенок пойдет в тот же детский сад, что и я. Шалда мәктәпкәчә учреждениеларны реконструкцияләү дәвам итә. Киләсе елга капиталь ремонт программасына керәчәк балалар бакчалары исемлеге декабрьдә билгеле булачак. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә икътисади соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Нижегородский государственный лингвистический университет имени Добролюбова – это престижное образование мирового уровня. Изучение 3 иностранных языков при выборе любого направления. Телефон в Нижнем Новгороде 416 61 41. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.